Үрмәкүш кеше. Монсы кызык. Күрәсең, Паркер хатын-кызларны ана үрмәкүш кебек буйсындыра ала. Ярар, җитте. Буйсынам, минем үрмәкүш Гали җанап. Әйдә монда калыйк. Анда телехана. Һәркем үрмәкүш кеше Питер Паркер икәнен белә. Тыңлагыз әле, мин Мистерионы үтермәдем. Бу дроннар иде. Дроннар синеке. Сиңа җиңелрәк булдымы? Нигә? Барысы да белә, һәм сиңа алдап качып йөрергә кирәк түгел. Сине алдаларга теләмәдем. Мин үрмәкүш кеше дип ничек әйтергә? Хәзер барысы да белә. Эш миндә түгел, моннан башкалар интегә. Шуңа уйлыйм, моны төзәтеп буламы? Сәлам, Питер. Нишләп йөрисең монда? Борчыган өчен гафу итегез, әфәнде. Ярар инде, без бергәләп галәмне коткардык. Шуңа кыланмасаң да була. Яхшы, Стивен. Яңгырашы сәер, ләкин ярар. Мистерио мине фаш иткәннән соң тормышның өсте аска килде. Шуңа барсын да искечә кайтара алырсыз дип уйладым. Стрэндж, әфсенне кулланма. Бу куркыныч. Ярар, кулланмам. Бөтен дөнья Питер Паркер үрмәкүш кеше икәнен онытсын. Бөтен дөнья. Бөтенесе булмасын. Юк, бу башкача эшләми. Алайса МJ да онытачак. Әфсенне бозма әле. Әнәт нәрсә, ул минем якын дустым. Мей түтәй дә онытмасын. Сөйләшмә әле. Нәрсә булды? Тиздән. Күп галәм турында аз билгеле. Без аралык вакыт континуумының тотыруклыгын боздык. Син ике төрле тормышны яшәп үткәрергә телисең. Бу узаграк барган саен куркыныч арта. Теләкләреңдә сак бул, Паркер. Исәнме, Питер? Үрмәкүш кеше, өйгә юл юк.